Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Сайлаучыларның хукукларын кайгыртып, тавыш бирү көннәрендә республикада кайнар линия эшләячәк. ГЭС бистәсенең 7-8 йортында подвалда су ага, сәбәпләре нидә? Татарстанда коронавирустан 67-нче яңа үлем очрагы теркәлде. 1957 елда туган Ирата Казан йогышлы авырулар хастаханәсендә вафат булды. Татарстанда яшәүче тагын 21 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлгән. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 10 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6761 очрагы теркәлде. Аларның 5581 терелгән, 18 узган тәүлектә. Татарстанда булачак бердәм тавыш бирү көненә кайнар линия эшли башлаячак. Бу хакта Татарстан Республикасы омбудсмены аппаратының матбугат хезмәте хәбәр итә. Исегезгә төшерәбез, 11-13 сентябрьдә Татарстан Республикасы президентын сайлау, Түбән Кама сайлау округы буенча Россия Федерациясының Дәүләт Думасына сайлаулар һәм Алабуга районы буенча Республика Дәүләт Советына депутат сайлау, шулай ук массакүләм муниципаль сайлаулар узачак. Шул уңайдан 10 сентябрьдән 12 сентябрьгә шылдыратулар көн сайын 9-дан кичке 6-га кадәр кабул ителәчәк. Бердәм тавыш бирү көнендә 13 сентябрьдә кайнар линия иртәнге 8-дән башлап сайлау участоклары ябылганчы шалтыратырга мөмкин булачак. Кайнар линия телефоны 8-939 345 37 50. Бу көннәрдә һәркемнең үз гражданлык позициясен күрсәтү мөмкинлеге бар. Бу республиканың сәяси тормышында бик мөһим вакыйга. Без барыбыз да Татарстанның уңайлы яшәү урыны, һәркем сатып алырлык йорт-фатирлар, имен юллар, лаеклы хезмәт хакы һәм шәхси үсеш өчен мөмкинлекләр территориясе буларак үсүен телибез. Яшьләр эшләре буенча идарәнең яңа җитәкчесе билгеләнде. Ул 35 яшьлек Айзат Мәхмүтов Ират үзенең хезмәте юлын 2010 елда Чаллының 7-нче мәктәбендә география һәм биология укытучысы булып башлый. Бер елдан соң 56-нчы мәктәпнең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары итеп билгеләнә. Мәхмүтов 2013 елда 21-нче мәктәп, аннан соң 29-нчы гимназия директоры вазифасын башкара. Шәһәр башкарма комитеты матбугат хезмәте билгеләп үткәнчә, гимназия директоры булып эшләгән чорда укучыларның белеме сыйфаты 64-тән 80%-ка, югары квалификация категорияле укытучыларның өлеше 28-дән 38,8%-ка кадәр күтәрелгән. Трубалардан тома, подвалда су җыела. ГЭС бистәсенең 7-8 йортында яшәүчеләр безнең телекомпанияның кайнар линиясына мөрәҗәгать итте. Бу проблемага инде бер ай, әмма идарәче компания әлеге хәлне шишәргә ашыкмый. Вот смотрите, видите, все течет. Что, это должно быть так? Не должно быть так. Подвалга кимерүчеләр һәм бөҗәкләр ияләште, ширкиләр һөҗүм итә. Бинадагы дымлылыкны бер ай элек сиздек, турбалардан су ага дип сөйли 7-8 йортының 5-нче подъездында яшәүче ханым. Чаллылар инстанцияләр буенча йөреп туйган, чөнки шикаятләргә берәү дә җавап бирми. Вот у нас сырость идет. Квартира, это первый этаж особенно. Сколько месяцев уже я вхожу, не могу кому обращаться. Уже вынужден было вас пригласить. Жилкомсервис звонила, ЖКХ звонила, говорит, это не наша работа. 6-нчы подъездда да шул ук хәл, йорт өчен җаваплы проблема бөтен йортта ди. Сюжетны төшергән вакытта урынга Жилкомсервис идарәче компаниясе вәкиле чыкты. Ул подвал бүлмәләрен карады, хәзерге вакытта йортта капиталь ремонт барганын, шул исәптән кайнар һәм солгын су белән тәэмин итү стояклары алмаштырылуын әйтте. В рамках проведения этих работ, разумеется, бывает такое, что в подвал попадает вода и так далее, но мы не снимаем ни с себя, ни с работников капитального ремонта ответственности, и по обращениям жителей мы непременно направим сюда дополнительно наших инженеров, которые проведут дополнительное обследование, и в случае выявления нарушений со стороны работников, которые выполняют капитальный ремонт, с нашей стороны будут предприняты соответствующие меры. Су басуга бәйле проблеманы хәл итәргә вәгъдә бирделәр. Тотылган су өчен сумма кире исәпләнәчәк. Бу идарәче компанияның зыяны. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Кищенко, Яңалыклар.
Әгер сізні де бірернеге проблема бұршыса ке шатлықлы хабар жеткіресігіз келсе, біздің редакцияның қойнар ілімті телефонына шылтыратығыз 51-31-31 номері тәулік бойына ашлы. Қызықсындырған еке бұршыған сұрауларыңызны WhatsApp қызметіне де юлы аласыз. Фотосуретлеріңізні һәм видеоларыңызны 8-939-311-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Біздің хабаршыларыбыз сіздің білімтеге кіріп проблемағызны халетерге болышыр, кереклі жетекшілер білен көзге көз ұшырашырға ердем етер. Бәлки нақмына келесі шығарылышта сіздің мәселе хал етілер. Шаулада ауыл хожалығы ярминкелері бошлана, сауда орынары 12 сентябрь күні ертеңгі 8-ден күндізгі 3-ке қадар ұйыштырылашақ. Фермерлар, боқшашылар, шақси шмәкерлер продукциясын Ғабдулла Тоқай яр бойында. Түзуші стадионы қоршындағы майданда, ипподром территориясында һәм Южный агросәнәғат паркында сатып алырға мүмкін болашақ. Бұл сізге ішіресі соңғы мәғліметі біз еді. Мен Алина Валиева сіздің білен сау болашам. Иқтибарыңыз үшін рахмет. Нижегородский государственный лингвистический университет имени Добролюбова – это престижное образование мирового уровня. Изучение 3 иностранных языков при выборе любого направления. Телефон в Нижнем Новгороде 416 61 41. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. 12 сентября в 16:00 футбольный клуб КамАЗ приглашает вас на матч против команды Оренбург. Билеты, абонементы на fckamaz.ru и в кассах стадиона. Хочешь сэкономить? Приобретай абонемент 0+. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.